Qurban гаетен бәйрәм иткән көннәрдә Казанда яшәүче аз киремле гаиләләргә, мохтаҗ өлкәннәргә хәйрия ите тараттылар. Бер көнлегенә дә барлыгы 150 гаиләгә булыштылар. Татарстан Диния нәзарәте каршындагы Зәкәт фондының игелекле эшләре хакында киләсе репортажда. Зәкәт фондының йөк машинасы Сара Садыкова урамына килде. Аз киремле, күп балалы, шулай ук инвалид балалары булган гаиләләргә, ялгыз мохтаҗ өлкәннәргә 500 килограммнан артык курбан ите таратылды. Курбан гаете кысаларында безнең фонд бу ит тарату белән генә шикләнеп калмый. Без шулай ук, мәсәлән, мәчетләрдә Гарафа көнендә ифтарлар үткәрдек. 2 авыру балага акча җыю игълан иттек. Нәкъ менә Курбан гаетенә багышлап азык-төлек, кайнар ризык, урамга чыгып берничә тапкыр атнасына кайнар ризык белән ашатабыз, сукбайларыбызны, ялгыз картларыбызны кием-салым белән тәэмин итәбез. Шулай ук азык-төлек җыелмалары белән һәм инде төбәшебез ул әлбәттә акчалата ярдәм. Традиция буенча бәйрәмгә гаиләләр курбанга сарык чала. Итнең эштән берилешен үзләренә калдырырга, калганын ярлы күршеләренә яки мохтаҗларга өләшергә кирәк. Игъанә алучы гаиләләр исемлеге алдан ук әзерләнгән. Төргәкләрдә 3 килограмм ит салынган. Мохтаҗларга ул бик саллы ярдәм. Бу акция традициягә әйләнде. 23 ел инде оештырыла. Берничә көндә барлыгы 3,5 тонна ит таратылды. Зәкәт фонды буенча ит бирәләр, мин 2нче елны гына алам. Бик рәхмәтле. Һәрбер кешенең хәлен беләләр, списокка язалар. Шул список буенча порядок белән бирәләр. Аллаһның рәхмәте ясын аларга. Тушункаларда бирәләр, список, өннәр, буярбалар, барсын да бирәләр. Дәрсә кирәк. Менә шушылай иттереп, инвалидларны бик каты нуждасы иткән кешеләргә ярдәм иткәннәр өчен 1000 яшәсеннәр. Калган гаиләләргә курбан итен өйләренә китереп бирделәр яки социаль хезмәтләр аша тараттылар. Саваплы эш өчен мохтаҗлар ихлас рәхмәт белдерде. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.